Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ва калла җәллә ва аля бәгъдә аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи әүвәлил вәл ахир ва заһирил вәл батин халака фәсәвва ва каддара фәһәдә биедиһи мәләкуту кулли шәй ва һуа юҗиру ва ла юҗару алейһ. Ахмадуху субханаху ва ашкуру ва атубу илейһи ва астагфиру ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. بعث الله بين يدي عيسى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Хөрмәтле мөмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде барчагызны да сәламлибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сайдул айям көннәре, чыннан да инде җомга сәгатьләре мөбарәк булсын. Һәм һәрвакыт Аллаһ Тәгалә безгә инде шундый мөмкинчелек бирә, җомга вакытларыбызда дога кылып, ялварып һәм инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен алырга. Чыннан да инде җомга сәгатьләрдә шундый вакыт бар. Һәм Аллаһ Раббыбыз безнең догаларыбызны кабул кыла. Һәм шушы догаларыбызны кылып, Аллаһ Тәгаләгә ялварып, Аллаһ Тәгаләгә якын булып, хәерле гомер итәргә барчабызга да насыйп итсен. Һәм чынлыкта инде шөкранә сафларына басып, рәхмәт әйтеп, һәм бу бик фазыйләтле һәм фарыз булган гамәлләрнең берсе җомга сәгатьләребездә бердән булу. Чыннан да инде ул безне берләштерә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә сабырлык, түземлек, иман байлыклары биреп, хәерле нигъмәтләр, хәерле шатлыклар һәм инде җомгаларыбыз мөбарәк булсын дип барчагызны сәламлибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Аллаһ Раббыбыз инде хөрмәтле җәмәгать Коръәни Кәримдә безгә инде аңлата ва атасиму бихаблиллаһи җәми'а ва ла тафарраку. Чыннан да инде бер-берегез белән яхшы мөнәсәбәттә булыгыз. Ва атасиму чыннан да бер-берегезне хөрмәтләгез һәм бердән булыгыз ди. Бихаблиллаһи җәми'а дин буенча шушы тормышның нигъмәтен чыннан да инде хөрмәт итеп Коръән белән һәм сөннәт белән гамәл кылыгыз ди һәм аерылмагыз. Шушы тормышта инде җәмәгать һәрвакыт безгә кагылышлы булган әйбер бер-беребезне хөрмәт итү, бер-беребезне ярату һәм шушы тормышта туганлык мөнәсәбәтләрен ныгыту дип Раббыбыз Аллаһ чыннан да инде күп җирләрдә әйтә һәм шушы тормышта Аллаһ Тәгалә безгә инде бәрәкәт бирсен дип тор һәм нигъмәт бирсен дип без инде һәрвакыт тырышабыз. Һәм чынлыкта инде һәрвакыт шушы тормышта Аллаһ субханаху ва тааля бар икәнлеген, бер икәнлеген ант итеп, ла илаһа иллаллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, без инде ниндидер гамәл кылырга тырышабыз. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля безгә инде әйтә, ва ин шакартум ла азидәннәкум, әгәр дә инде шөкер кылсагыз, Рәхмәт әйтсәгез, мин сезгә арттырып бирәм бәрәкәтне, ди. Һәм безнең төп булган инде максат шушы тормышта һәрвакыт инде Коръән белән гамәл кылу, Коръән белән чыннан да яшәү. Һәм мөмин мөселман кешесе ул мәчеттә генә түгел, хәтта инде хаҗ һәм гомрә сәфәрендә генә түгел, гомумән алганда без инде җәмәгать һәрвакыт инде мөмин мөселманнар Аллаһ Тәгаләгә ялварабыз, Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз һәм бөтен җирләрдә тырышабыз инде яхшылыклар, изгелекләр кылырга һәм Аллаһ Тәгалә безгә инде ниндидер нигъмәтләрне, шатлыкларны, кайгы-хәсрәтләрне җибәрә һәм чыннан да инде Раббыбыз Аллаһ әйтә, Инналлаһ мәәс сабирин, чыннан да Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләр белән. Шушы тормышта инде безнең ниндидер авырлыклар да бар, Хәтта инде Аллаһ Тәгалә безгә инде әйтә, сезне иң якын кешеләр белән, иң кыйммәтле әйберләр белән сынармын, диде. Һәм чыннан да юхи ва юмит ва ху хайю ла ямут дип Раббыбыз Аллаһ әйтә, Аллаһ Тәгалә бар итүче, юк итүче, шушы дөньяны, хәятны бирүче һәм чыннан да инде Адәм баласына ниндидер сынауларны бирүче чыннан да Аллаһ Тәгаләдер. Һәм ниндидер сынау килеп ирешсә, адәм баласы Аллаһ Тәгаләгә ялвара, Аллаһ Тәгаләне таный һәм чыннан да Аллаһ бар икәнлеген ант итә. Һәм шушы тормышта җәмәгать безнең инде төп булган максат фәзкуруни әзкуркум вашкурули ва ла такфурун Аллаһ Тәгалә безгә инде әйтә, бөтен тормыш тәртиптә булганда, бөтенесе әйбәт булганда ди, мине искә алыгыз, шөкер кылыгыз, рәхмәт әйтегез ди. Һәм Аллаһ Тәгаләгә без инде шөкер кылабыз, рәхмәт әйтәбез, зикер сәбәпле, намаз аркылы, гамәл гыйбадәт кылып, иң беренче инде чыннан да инде намаз укып, шулай бит Аллаһ субханаһу ва тәгалә бар икәнлеген танып һәм шәһадәт китереп, аннары инде җәмәгать чыннан да Рамазан шәриф айларыбызда уразалар тотып һәм мөмкинчелек булган вакытта хаҗ сәфәренә барып һәм чыннан да инде зәкят садакасын түләп, без инде Аллаһ Тәгаләгә ялвара алабыз, якыная алабыз. Һәм башка ниндер изгелекләр, яхшылыклар белән Расулыбыз әйтә, елмаю да садака. Хәтта инде яхшы сүз дә, яхшы гамәл, яхшы ният, һәрвакыт инде җәмәгать безнең төп булган инде асыл, шушы тормышта Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтү, зикер кылу, шөкер кылу, рәхмәт әйтү һәм Аллаһ Тәгалә безгә инде шөкер кылсагыз ди, мин сезгә арттырып бирәм бәрәкәтне ди. Һәм ниндидер авырлык килеп ирешә икән, Аллаһ Тәгалә безне беркайчан да калдырмый, әгәр дә Аллаһ Тәгаләне без инде онытмасак. Чыннан да ниндидер авырлыклар килеп чыга. Якын кешеләрне без инде озатабыз, югалтабыз. Һәм Раббыбыз Аллаһ безгә инде сабырлык бирсен, түземлек бирсен. Шушы имтиханнарны дөрес итеп, җиңел итеп уздырырга һәм чыннан да инде якын туганнар белән шулай бит э, тыгыз элемтәдә булып һәм һәрвакыт э, Аллаһ субханаһу ва тааля безгә биргән нигъмәтләргә шөкер кылып, рәхмәт итеп, хәерле нигъмәтләргә, хәерле шатлыкларга ирешергә Раббыбыз Аллаһ барчабызга насыйп итсен. Чөнки шушы тормышта э, Аллаһ субханаһу ва тааля менә безгә әйтә, әгәр дә инде Коръәнне ачсагыз ди, Коръәндә инде шифа табырсыз, тынычлыкны табырсыз ди. Вә минәл Коръәни ма һуа шифа, чыннан да ниндидер авырлык килеп ирешсә икән, без инде Аллаһ Тәгаләгә ялварып, белгән догаларны укып, Коръәнне ачып, шулай бит инде һәрвакыт укый алабыз. Һәм инде күңел тынычлыгын таба алабыз һәм һәрвакыт шушы тормышта Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ялварып, Я Раббым, бу сынауны, бу имтиханны җиңел итеп уздырырга насыйп әйлә. Нәтиҗәсе хәерле булсын дип без һәрвакыт дога кылабыз. Һәм безнең ата-бабаларыбыз һәрвакыт инде әйтә иделәр, улым, кызым, канәгать булыгыз шушы тормыштан, Аллаһ биргән ризыкларга шөкер кылыгыз. Һәм Аллаһ та әгәр дә яшәү рәвешне бирә икән, әгәр дә мөмкинчелек бирә икән яшәргә, мал-мөлкәт, нигъмәтләр, шатлыклар бар икән, сез бәхетле кешеләр икәнлеген беркайчан онытмагыз, ди. Шуңа күрә шушы тормышта рәхмәт сүзләрен әйтеп һәм Аллаһ Тәгаләгә ялварып, менә Коръән белән чыннан да шушы тормышта безгә инде җәмәгать кызган вакытлар да бар, шулай бит инде ачу чыккан вакытлар да бар, ләкин шушы ачуны инде тәһарәт белән, дога белән һәм инде Коръән белән без инде туктата алабыз һәм тырышып үз-үзе белән кеше инде эшләргә тиеш икәнлеген аңлап, без инде җәмәгать чыннан да инде үз нечкәлекләрне белеп, яхшы сыйфатларны шулай бит инде аңлап, шушы яхшы сыйфатларны Аллаһ та безгә бирде икән, Аллаһга шөкер дип әйтеп, чыннан да инде туганлык мөнәсәбәтләрен ныгытып, бердән булып һәм дин кардәшләре белән шулай бит инде яхшы элемтәдә, яхшы мөгамәләдә булып, Һәм инде чыннан да Коръән белән гамәл кылып, һәм инде шушы тормышта Аллаһ Тәгалә безгә инде ниндидер сынаулар, авырлыклар, кайгы-хәсрәтләр җибәрә икән, һәрвакыт инде Аллаһ Тәгалә ялварып, Я Раббым, шушы инде сынауны җибәрүче синдер. Шушы сынау сынаучы һәм инде имтиханны бирүче синдер, ләкин инде нәтиҗәсен дә син бирүче, хәерле нигъмәтләр, хәерле шифалар, хәерле нәтиҗәләр булсын дип без инде дога кылып һәм ниндидер хәрәкәт шулай бит инде ниндидер тырышлык куеп шушы тормышта Аллаһ Тәгалә безгә инде юлларны ачып, юлларны күрсәтеп, нигъмәтен дә, бәрәкәтен дә, шатлыгын да Раббыбыз Аллаһ бирә. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгаләгә ышанып, шик булмыйча, 100 процент инде чыннан да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә булыша икәнлеген аңлап, шушы тормышта ышанып яшәргә, Аллаһ Тәгалә бар икәнлеген онытмыйча яшәргә Раббыбыз Алла барчабызга да насыйп итсен. Чынлыкта инде җәмәгать төрле вакытлар бар, ләкин инде менә кешелек сыйфатын югалтмыйча, бер-беребезгә булышып, бер-беребезгә ярдәм кулын сузып, чөнки кешегә күп кирәкми. Шушы тормышта бер сүз, бер җылы караш һәм бер елмаю һәрвакыт шушы тормышта кайчакта җитми. Аллаһ Тәгалә инде безгә мөмкинчелек бирсен, насыйп итсен дусларча яшәргә һәм чыннан да менә әгәр дә Аллаһның галәмәтен карасак, нигъмәтен карасак, менә сәфәрдә булганда шулай бит инде һәм без беләбез инде Раббыбыз әйтә, сәфәрдә булганда дога кылыш, шул догалар кабул кылына. Һәм һәрвакыт Аллаһ та безгә шул кадәр мөмкинчелек бирә, Рамазан шәриф аенда уразалар тотып, корбан вакытларыбызда корбан чалып, һәм даими рәвештә гыйлем алып, Коръән өйрәнеп, Коръәнне ятлап, Коръәнне укып яшәргә һәм Аллаһ Тәгаләгә якынаеп яшәргә Аллаһ Тәгалә безгә шундый кадәр мөмкинчелек бирә. Чыннан да Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм хадис шәрифләр белән безгә инде аңлата, нинди изгелекләр, әдәп, әдәп яктан да, әхлакый яктан да, гамәлләр сәбәпле сату алу белән дә, һәм гаиләне корган вакытта, һәм балалар белән мөгамәләдә булганда ничек дөрес итеп яшәргә икәнлеген Аллаһ Тәгалә безгә Коръәни Кәримдә һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең хадис шәрифләр белән һәм үз тормышы белән безгә күрсәтә. Шуңа күрә бердән булып Аллаһтан ялварып, хәерле яхшылыклар, хәерле нигъмәтләргә лаек булырга Раббыбыз Аллаһ насыйп итсен, иншалла Тәгалә. Инде Аллаһ Раббыбыз изге җомга сәгатьләребезне мөбарәк булсын, мөбарәк кылсын, мөбарәк итсен. Һәм иншалла Тәгалә киләчәктә дә шулай бердәмлектә шөкрана сафларына басып, бердән булып хәерле изгелекләр кылырга Раббыбыз Аллаһ насыйп итсен.